Мен Согуш топ мактабынын 1-сыйныф окуучусу Мухаммадшин Наил. Сизни өзүнүн дөтиим менен жакыныраак тааныштырып кетесим келе. Эмне үчүн мына дөтиим менен анысын өзүгөз таанышуу барышында аңларсыз. Анын турунда көбүрөөк билүү үчүн сиз ВКонтакте сайтындагы тууган абылым Согуш түркүмүнө кирип карай аласыз. Азыр сөзүнү анын өзүнө берик ал. Күттен инде шал кірсе де шәштеріме, шанам мен әлі дағы яшәріме. Bu tavşırığını şiir yollar bile başlap jibarının sebebi şiirler yaratam. Özüm bile tanıştırıp giteyim əli. Men Muhammed Cavdet Şəmətoğlu 1956 yılının 14 noyabrında Sabah rayonu Sağuş avlunda dünyaya kelganman. Әти әниемнәр вади совхоз эшчеләре. Әнием Мәгъизә 1915 елда иде. 2006 елның 5 декабрында вафат булды. Әтием Шәмәт 1917 елда иде. 2006 елның 20 январында вафат булды. Мен 1981 елдан бері Казан шәһәрендә яшим. Бүгенге көндә лаеклы ялда 2013 yıldan 57 yaşımda şiirler yaza başladım. Бүгінгі günde 3000'den artık şiirim var. Benim şiirlerge yazılgan 70'e yakın jır var. Bu jırlarını jırçılardan Larisa Basirova, Sirina Gatiyatova, Sümbüle Yarkayeva, Ferit Nizamiyev, Albina Gayfulyina, Rasime Denislamova gibi jırçılar jıрлай. Kitap шығаруға келгенде, бұл қиялым менің көптен қиял болса дағын, финанс мүмкіндіктері жоқ, шиғырларымны топлап китап итеп шығара алмайым. Ал бұл зор қиял ғана болып қалдыра қарсы. Балалар турында шиғырлар әлі яңа яза башладым. Бұл ішіне келешекте де давам етермін деп ойлаймын. Шиғырларымның көбісінде Ауылым, аның кішілері, ауылым жан табиғаты турында көбірек жазам. Чөнки ауылны шәһәрдә яшәсәм дә һаман сагынып яшим. Авыл һаман күңел түрендә. Шуңа күрә авылга еш кайтырга тырышам. Авылда йортыбыз бар. Аны карап торам. Бүгенге көндә дәген кыш булса да кайтып бер әйләнеп килдем әле карап. Кайткан чакта туган авылыма бер әйләнәм басу кырларны. Үзем атлыйм, үзем иштән килим кырлары турындагы җырларны. Үзеп алып иснәп барам әле, ул исләрдән кайчак исерәм. Юл читендә үскән кырыс чәчәген салкын кышта искә төшерәм. Кырыс чәчәге исе борынымда, туган ягым сине сагындым. Кирәк түгел пальма кипарислар, әреннәргә һәр чакта бындым. Кырыс чәчәге исе, әрем исе, балачактан якын күңелгә. Җәйләрем бит шуның өчен кайтам. Туган кырларымда йөрергә. Юл читендә үскән ромашкалар, аклары бар, сары күзлеләр. Сарыларын үзмим, сагыш төсе, шуңа дагын кирәк түгелләр. Нигә шулай сагынам икән? Миша суы урап ага туган як болыннарын. Ул пишәнне тугайларның кем санар бугылларын. Атлар йөри әнә утлап, ияртеп кулыннарын. Нигә шулай сагынам икән туган як болыннарын. Язлар җиткәч казлар килә. Болында каз тавышы. Үрдәкләр оча пырхылтап, арта йөрәк сагышым. Исемдә бит һаман сагынам туган як болыннарын. Берлегәнне бай тугайын, атларын, кулыннарын.